Шәриф Камалға бағышлап шаралар ел дауымында үткәрелеп тора. Күптән түгел Татар китабы йортында Шәриф Камалның туганнары белән очрашу оештырылды. Аңа Казан, Саба якларында яшәүче нәсел вәкилләре килде. Бу хакта тулырак очрашуда катнашкан хәбәрчебез Мөршидә Җихан сөйләр. Кадерле кунакларыбыз, Кичәдә язучы нәселеннән Шакировлар, Байгилдиевлар гаиләләре һәм башка туганнары катнашты. Очрашуда җәмәгатьчелеккә Шәриф Камал белән бәйле Татарстан Милли музеенда сакланган сирәк фотографияләр дә тәкъдим ителде. РСФСР Сарнаркомы бу музейны оештыру турында карар кабул итә. Казанда татар язучысына беренче музей 1950 елда ачыла. Шәриф Камалның гаиләсе әдипнең барлык кулъязма һәм матди мирасын, документларны музейга тапшырган. biz инде Шәриф Камалның нәселе белән музей арасында ныклы элемтәләрне саклау яклы. Бу инде музейның традициясе. Бер яктан туганнары тарафыннан да актив күрсәтелә, без дә менә актив күрсәтәбез. Һәм инде менә шул булган ниятләрнең, булган инде эшләрнең бер нәтиҗәсе буларак, яки ниятләрне инде гайты формасы буларак шу очрашуны оештырдык. Күпләр өчен, бер нәсел вәкилләре өчен бу инде беренче очрашу иченнән да. Музей хезмәткәрләре белдерүенчә, Шәриф Камал исән чагында ук 1940 елда ул вакыттагы язучылар берлеге рәисе Муса Җәлил Шәриф Камал исемендәге стипендия булдыру буенча эш алып барган. Шәриф Камалның 30 еллык иҗат юбилейда зур дәрәҗәдә Мәскәү һәм Казанда үткәрелгән. Бик матур аурасы бар, ул үзенә сыендыра, гомер буе шулай сыендырып яшәсен иде. Һәм сезгә Аллаһ Тәгалә озын гомерләр бирсен. 20 гасыр башында яңа әдәбиятыбызга нигез салучыларның берсе булган язучының әдәби мирасын өйрәнүдә музей хезмәткәрләренең дә, туганнарының да өлеше зур. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.